Ризван Галимовка 8 яш, футбол мәктәбенә 4 яшендә килгән. Моңарча кышын агач идәнле манежда уйный идек ди. Хәзер спорт белән шөгыльләнү өчен уңайлы шартлар булдырылган. Миңа ошады монда киң һәм искусственное покрытие, оннары онда бик җылы. Очень большие возможности, конечно. Хәзер монда мөмкинлекләр бик яхшы. Ясалма чирәм бар. Кышын ярышларны биредә уздырып булачак. Балаларны футбол спортына тарту өчен уңай шартлар тудырылган. Футбол в Альметьевске для обучения детей. 5 футбольных манежей объявляю открытыми. Поздравляю вас всех. Әлмәттә генә түгел, бүген республиканың башка шәһәрләрендә дә шундый ук футбол манежлары ачылды. Зәй, Бөгелмә, Әгерҗе һәм Чистайда. Ачылыш тантанасында катнашучыларны онлайн төстә президент Рөстәм Миңнеханов сәламләде. У нас была давняя мечта в связи с климатическими особенностями нашей республики обеспечить наши муниципалитеты крытыми, отапливаемыми спортивными сооружениями с искусственным травяным покрытием. Да, мы сделали большие проекты, это Казань, 2 больших манежа, Челны, Нижнекамск, ну и вот приступили к работе по возведению тренировочных закрытых манежей. Бу курылмаларны республика программасы ярдәмендә сафка бастырганнар. Спорт комплекслары төзү буенча Татарстанда зур эш башкарыла, диде Рөстәм Миңнеханов. У нас сегодня физической культурой и спортом занимается более 51% нашего населения. И, конечно же, вот футбол – это порядка 50 тысяч человек. И я уверен, что наличие вот этой инфраструктуры, эта цифра может и удвоиться, и утроиться. Татарстанлыларның спорт курылмалары төзү буенча уңышын Мәскәүдән спорт министры Олег Матыцин да билгеләп үтте. Республика всегда демонстрирует очень позитивный пример. Сезнең республика һәр вакыт бу юнәлештә алда бара. Біз Татарстанны башка төбәкләргә дә үрнәк итеп куябыз. Предприятиеләрнең, төрле оешмаларның да бу эштә үз өлешләрен кертүе аеруча сөенде. Насколько важно сегодня в наше непростое время такое сотрудничество. Барлык курылмалар да модульле, аларны тиз торгызалар. Бу объектларда спорт ярышлары да уздырып булачак. Бу спорт курылмасында бер юлы 20 бала шөгыльләнә ала. Футбол кырыннан тыш биредә менә шундый киң якты шишенү һәм юыну бүлмәләре дә каралган. Шулай ук медицина ярдәме күрсәтү өчен аерым кабинет та бар. Сейчас мы круглый год можем заниматься. Биредә ел әйләнәсе футбол уйнап булачак. Балалар өчен идеаль шартлар дисәң дә була. Монда заманча технологиялар бар да автоматлаштырылган. Татарстанда бүген 10 000 бала футбол белән шөгыльләнә. Һәр шәһәрдә шундый ябык футбол кырлары төзү төп бурычларның берсе. У нас уже много лет в республике проводится зимний чемпионат. Бездә инде күп еллар кышын футбол буенча чемпионатлар уза, әмма кар булгач, аңа әзерләнү авыр бара иде. Бүген республикада 50 спорт мәктәбе бар. Һәр берсе янәшәсендә шундый курылмалар ачу бурычы куелды безгә. Такие манежи. Татарстанда бу ел республиканың универсаль спорт мәйданчыклары төзү программасы буенча 15 кырылма сафка баскан. Киләсе елга 6 ябык футбол кыры төзелер дип көтелә. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.